Hayırlı gün dostlar. Bugün менем sizge татар халкының bir бик үзенчәлекле, бик кызыклы bir йола гадәте турында сөйләп китәсем килә. Менә бала дөньяга килгәч, һәрбер ата-ананың изге бурычы инде ул матур, килешле һәм мәгънәле исем кушу. Аллага шөкер, безнең хәзер шушындый матур мәгънәле исемнәр кушабыз. Ләкин бар әле шундый очраклар, кеше менә үзенең исемен никтер килештермәскә мөмкин. Ул аңа ничектер менә авыр кебек тоела. Ул аны менә ул исемне йөртә алмый ул. Никтер шулай сизә дә ул аны инде ниятләп үзенең исемен алыштырырга була. Бу инде әлбәттә нәкъ шулай ук мулла белән, мулла чакыртыла, азан әйтелеп, бу кешенең үзенә ошаган исемен кушалар инде. Менә андый очрак бар. Ләкин бар әле безнең тагын икенче очрак. Монысы инде башка төрлерәк.